1986 елда сафка кертелгән. Яңа аю авыл советы авыл биләмәсенә караган. Краснояр авылының мәдәният учагы яңа сулыш алды. Урындагы инициативаларны яклау программасы нигезендә клубның түбәсе Правнастилга һәм Бердәм Россия сияси партиясының эшлекле гамәлләр проекты ярдәмендә беренче кат тәрәзәләре еврога алыштырылды. Әлегә күләмле ремонт эшләрен Экомир җәмгыятенең уңган төзүчеләре сыйфатлы итеп аткарып чыкты. Мәдәният йорты балкып, нурланып китте. Шатлыклы вакыйга уңаеннан яңартылган мәдәният йортын ачу һәм республикада игълан ителгән Аек авыл конкурсында катнашу уңаеннан бик матур бәйрәм чарасы оештырылды. Чарага җыелучы авыл халкын клуб алдындагы өстәлләрдә авыл уңганнарының, кул осталарының күзләренә явын алардай кул эшләре, көзге муллыклар, яшелчә җимешләр, чәчәкләр каршы алды. Красноярларны сөйнишле вакыйга белән тәбрикләргә муниципаль район хакимияте башлыгы урынбасары Рәмил Хәертдинов килгән иде. Рәмил Назым улы үз чыгышында программаның асылына тукталды. Инициатива төркеменә авыл халкына зур эш башкарганнар өчен рәхмәт сүзләрен җиткерде. Авыл биләмәсе башлыгы Фәнил Нәҗметдиновның чыгышы да рәхмәт сүзләре белән сугарылды. Бүген зур бәйрәм диргә була. Чөнки шушы алдан әйтелгәнчә программада моның документларын дөрес төзеп, аны инде конкурста упада җиңеп, шушы эшләрне башкарып чыгып, нәтиҗәсен күргәндә бит зур сөенеч. Менә монысын әйтмәдәсекләр үзебезнең кызларга, Миләүшә Раисовнага рәхмәт белдерәмен, чөнки аның бик зур документ эшләре бар. Һәм инде моның буенча бит инде менә без инде уже 5нче ел әйтелгәнчә төрле эшләр башкарды. Моның битне белүчә 1 миллион сум битне республика бирә, 150 мең район тарафыннан һәм 200 мең инде спонсорский часть безнең халык өлеше һәм спонсорлар. Һәм инде шушы эштә, дип әйтәм, инде шу эшне башкаруда дөресен әйтеп сөйләргә кирәк, катнашкан барлык иптәшләргә зур рәхмәтләрне белдерәбез. Шушы эшне азакка чаклы башкарып чыгуда инде мин үзем зур рәхмәтләрне белдерәм Нуртдинов Илдар Ахмадовичка, чөнки инде үзебезнең менә халыктан 50 меңгә якын җыелган булса инде 50 меңне ул үзе бирде һәм инде шушының белән без халык ягыннан өлешен кертәлдек инде. Безнең инде икенче өлешен элемент Тимиряштан көтәбез инде менә инде уборкалары бетүгә таба бара, ансы да булыр дип ышанып калабыз. Һәм инде Инмиров әйтеп үтте бит инде, реальныйлар буенча безнең 147 меңлек сумма акча еп, менә шушы тәрзәләргә каралган булды инде, тәрзә куелды. Һәм инде тагында бер ишек куясы калды безнең. Орытаба Фәнил Әхнәф улы авылның үрнәкле гаиләләренә, Флүрә һәм Файзылгаян Гатаулиннарга, Әлфия һәм Рәүз Фәрхетдиновларга, Венера һәм Разиф Кашаповларга, Гөлүдә һәм Гарипҗан Хәсәновларга, Гөлшия һәм Фәнис Баязитовларга, Галия һәм Фәнәвиз Әсәмовларга, Фәндәлия һәм Разиф Шәймөхәмәтовларга, Әнисә һәм Фавадис Шәрәфетдиновларга биләмә исеменнән рәхмәт һәм истәлекле бүләкләр өләште. Авылның киләчәге безнең кулларда дип билгеләделәр спонсорлык ярдәме күрсәтүче Крестьян фермер хуҗалыгы җитәкчесе Илдар Нуртдинов белән авыл советы депутаты Фәнис Шәрәфетдинов авыл халкына мөрәҗәгать итеп. Матурлыкка таба барырга кирәк инде. Бу эш белән туктап калмаек. Авылның җәмләр җирләре күп әле. Эшләр күп. Безнең авылны берәүгә килеп эшләмәй. Матур итеп эшләйек, бергә шулай итеп яшәйек. Безнең көчтән килгәнчә без үзебез дә шушы өлешне керттек инде. Сөенеп керттек, потому что үзебезнең авылга бездән каласа бер 50 мең акча бәләкәй генә фермер хуҗалыгы өчен бик зур акча булса да, чын күңелдән бирдек моны филия белән. Алда көннәрдә матур итеп шулай бөтен авылны авыл башыннан, бер башыннан башлап икенче башына чаклы безгә матур итеп үзебезгә карарга кирәк. Килмәгән кешеләрне өндәргә кирәк. Дальше де шулай итеп матур итеп яшәйек.
Біздің ауылда енді бұл бик күтілген бәйрәм. Мына 86 елның клубын ашқанда шошылай бик нық тырышып, біз нық шот болып бәйрәм өткерген едік. Иске ашып бітті. Мына бүгінгі күнде де Аллаға шүкір деп айтайық. Басы әкіріннен ойлаған ішлер тұрмыш башып бара. Иплеп кіна болса да ішлене бітіне мына өз күліктері баштан бит көңіт болды. Анан түгәсе болды. Қазір бірінші патын тәрделер бар. Алла өрсе келесі кіштектен бәлкін екінші патында тәрделер бар. Бұл бөлмелерден бұл тик тұрмас. Ол ана әлі қайын келіп кіші ішлемей. Өзіміз ішлеп, өзіміз мұнда яшайын кішілер ем табып, шұрынан ем алып, дәрт алып, күш алып яшасак әшкере өз. Әйткәндәй, авылда 232 кеше яши, шуларның 31-е балалар. 60%-ын өлкән буын вәкилләре тәшкил итә. Һәм өлкәннәрнең дә теләге бер: авыл яшәсен, илләребез тыныч булсын. Шушы зор эшкә алынып, шушы клубны сүндермәенче, үзебезнең Илмира Мардановабыз бит инде нык тырышып, бүтән чараларда яшьләрне, авылдашларны катнаштырып, безгә концертлар күрсәтеп, әйбәт итеп, үз эшен белеп, әйбәт итеп эшләде. Менә шуңа без дә авылдашлар исеннән тырышып, шуңа әзрәк финанс керттек бит инде, түбәсе булсын диеп, тәрәзәсе менә бик матур булды бит инде. Ну, аның эскеләре күп инде. Менә аның арты әзрәк эшләсе бар. Менә мәктәп дигән җирнең тәрәзәсен алыштырасы бар, конечно, матур, ишу да матур булып торыр өчен. Булай авылыбыз әйбәт, без магазиннарыбыз бар. Алай урамда орак эчеп, ямсызлашып, хатын-кызлар эчкән ниләр юк, андый хәл юк. Менә без картлар әйбәт кенә пенсияләребезне әйбәт итеп айсайын алып ятабыз. Чараны ямьле итеп авыл мәдәният йортының мәдәни оештыручысы Илмира Мәрдәнова алып барды. Авыл үз эшеннәре моңлы җырлары белән бизәде. Җирләрдән кайтып та йөргәнем юк. Синең дә матур, синең дә гүзәл, авылны күргәнем юк. Кая карама, тормын каралап, яшактагы кебек. Яшаклар уза, яшьләр җырсында безнең кайткан телләр. Теләк бер. Мәдәният йорты һәр вакыт балкып, нурларын чәчеп, халыкны әйдәп торсын. Җырның бер кашында туктамасын. Һәр вакытта да матур, шат авазларга, моңларга тулып торсын. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадио компаниясе.